Хәерле көн, матур кызларыбыз, әти-әниләр. Беренчедән әйтәсем килә, карагыз әле нинди матурлык дип. Ул дөресрәк, ләкин мин икенчесен әйтермен, карагыз әле бу нинди байлык дип. Чөнки без татар милләте буларак һәрвакытта да үзебезнең кызларга, хәләл җефетләргә, әниләргә, әбиләргә зур рәхмәтләребезне белдерәбез. Чөнки милләт өчен, татар милләте өчен хатын-кыз ул һәрвакытта да милләтне саклап калучы, милләткә тәрбия бирүче, милләтне өндәп алга алып баручы иң кирәкле җәмәгатьләр безнең ул кызлар булган. Шуңа күрә без инде Бөтендөнья татар конгрессы нигезендә үзебезнең күп кенә эшләрне шушы буыннан буынга тәрбия бирүне һәм инде алга баруны, тулы гаиләләр турында, күп балалы гаиләләр турында сөйләп, хыялланып, аны тормышка ашырабыз. Ул инде бер караганда әйткән сүз бар хатын-кыз турында, әгәр дә 60-70 яшьтә дә матур булып каласың килсә, үзеңне яшь вакыттан ук тәрбияләргә кирәк дип, теге вакыты җиткәч кенә түгел. Шуңа күрә менә тәрбия бирү балалар бакчасында иң беренче дәүләт кысыла башлаганда инде эш ягыннан, программалар нигезендә балалар бакчасында, мәктәпләрдә, көллиятләрдә, институтларда, аннары зур юлга чыккачтын без һәрвакытта да сезнең белән бергә барабыз. Ул Татарстанда дибезме, бүтән өлкәләрдә дибезме, бүтән илләрдә дибезме, менә татарлар дигәндә ул 8 миллионнар безнең халык. Бөтендөнья татар конгрессы 45 илдә 460 оешма аша менә шушы берләштерү, тәрбия эшләрен алып бара. Хатын-кызлар дигәндә, менә иң беренче инде балалар бакчаларыннан алып, мәктәпләрдән алып, менә үзебезнең Ак калфак аша, Кадрия Рәисовна ул юнәлештә безнең төп алып баручы. Шуңа күрә шушы тәрбияне бирергә телибез. Һәм шушы эшне алып барабыз хөкүмәт нигезендә, үзебезнең оешмалар нигезендә. Менә инде безнең үзебезнең планнар нигезендә җиденче, сигезенче апрельдә Ташкентта, Үзбәкстанда Татар кызы бәйгесе үтәргә тиеш. Без аны һәр елны зурлап үткәрә идек. Менә ике ел нигезендә ковид булгачтын үткәрә алмадык. Һәр кыз өлкәләрдә катнаша, аннары полуфиналга чыга, финалга чыга. Финалда чыккан кызлар инде нинди өлкәдән килгән кыз җиңгән була, шул өлкәгә барып финалны үткәрәбез. Менә безнең ике ел элек Үзбәкстаннан, Ташкенттан килгән татар кызыбыз җиңгән ие. Аңа хәтле Казанда да булды, Ижауда да булды, Чиләбедә дә булды. Шуңа күрә менә инде шунда барып үткәреп, инде кызларыбызны зурлыйбыз һәм рәхмәтне белдерәбез. Шуңа күрә менә шулай сезне тәрбия биргән өчен иң беренче мин әти-әниләренә һәм әби-бабаларына рәхмәтне белдерәм. Чөнки без әйтәбез бит инде, әти күңеле, әни күңеле балада, бала күңеле далада дип, бу яшьтән инде милләткә кереп китү, ул иң беренче әти-әниң һәм әби-бабаның зурлап тырышлыгы. Шуңа күрә аларга зур рәхмәт. Икенче караганда, әгәр дә бит инде без күпне генә беләбез, әти-әниләр ничек кенә тырышса да, әгәр дә бала математикамы, фән буенча, спорт буенчамы, милләт буенча теләми икән, анда алып керү бер караганда була, ләкин аның нәтиҗәсе булмый. Безгә бит инде нәтиҗә дә кирәк, үрнәк тә кирәк. Менә шулай булган өчен афәрин сезгә дә бик зур рәхмәт. Менә шулай яшь вакытыгызда үзегезнең йөрәгегезгә салып, татарлыкка, милләтлеккә, кызлыкка кереп, әти-әниләрегез белән менә шулай кергән өчен. Менә бик матур китаплар алга куйганнар. Шуңа күрә хактан да бу инде татар халкы дигәндә без бөтен җиргә барганда да безнең кызларның һәрвакытта да тәрбиялекләрен күрсәтәләр, матурлыкларын күрсәтәләр. Аннары инде ныклап, авыз тутырып, мактана-мактана сөйли башлыйлар, ничек итеп сез, без бер-беребезгә тәмле ашлар пешереп, үзебезнең милли ризыклар аша бөтен булган кунакларны, дусларны шулай итеп гаҗәеп теге гөрләндереп өстәлләр корып, аларны ягыннан рәхмәт җыябыз. Шуңа күрә укырга кирәк, карарга кирәк, сөйләшергә кирәк, чөнки милләт дигәндә, беренчедән инде ул безнең өчен иң мөһиме тел. Тел, әгәр дә без яза белсәк, укый белсәк, фикер йөртә белсәк, һәрвакытта да сөйләшсәк, ансы милләт сакланып кала. Икенче инде менә милли кием дигәндә, афәрин, барыгыз да үзебезнең татар кызлары кебек итеп, матур итеп киенгәнсез, аның яктан ха күпләр эшләнә. Һәм өченче инде ул ничек кенә менә карасаң да, ул безнең гастрономия, аш, аш пешерү. Шуңа күрә токмач ашларымы, бәлешләрме, эчпочмакмы, кыстыбыймы, гөбәдиямы, бөтенесе, бөтенесе бөтен җирдә менә кайдан да барсаң, иң беренче шуны мактап сөйли башлыйлар. Шуңа күрә барсы да кирәк. Бик зур рәхмәт. Шуңа күрә барыгызга да уңышлар телим. Аллаһ насыйп итсен, хактан да менә. Әти-әниләр дигәндә, әти-әниләр өчен иң мөхиме ул бала бәхете. Әгәр дә балаларга тәрбия биреп, инде үз милләт егетләре табып, кияүгә чыгып, гаиләләр корып, матур-матур бәбиләр алып кайтып, татар исемнәре биреп, горурланып яши алабыз икән, безнең инде бу дөньяда миссия үтәлгән дип. Шуңа күрә, шуның өчен бик зур рәхмәт, бердәм булып, бәхетле булып, татар булып, матур булып, озак-озак итеп яшәргә язсын. Яме? Бик зур рәхмәт. Уңышлар сезгә барыгызга. Мин Нуриева Алия, Чаллы шәһәреннән килдем. Алия, менә Чаллы шәһәрендә, шәһәрдә яшәгәч, кызлар инде алар татарчаны авыррак сөйләшергә мөмкиннәр. Син үзеңнең туган телеңне Чаллыда ничек саклап калдың? Мин туган телемне беләм, чөнки, беренчедән, мин Гали Акыш лицеенда укыйм. Без анда күбесенчә татарча сөйләшәбез, бөтенләй татарча сөйләшергә дә тырышабыз. Тагын төрле конкурсларда, төрле чараларда катнашып, гәзитләргә эсселәремне, шигырьләремне язып, татар телемне саклыйм. Ә ни өчен бу конкурста катнашырга булдың? Шулай ук татар телен тагын да яхшыртырга, камилләштерергә һәм Казанны күрергә, кешеләр белән аралашырга, яңа дусларны табарга һәм милләтнең үсешен күрергә. Мин Зиятдинова Әминә Илһам кызы, мин Киров өлкәсеннән. Әминә, үзең турында сөйлә әле. Менә син нинди кыз? Ни өчен нәкъ менә син килдең бу конкурска? Казанга кадәр килеп җиттең? Беренчедән, мин уйлыйм, чөнки мин телне бик каты яратам, татар мохитен яратам. Һәм менә хәзер инде мин 11 сыйныфта, мин үземә һөнәр сайлаганда да иң мөһиме булып, ничек әйтим, милләтемә файдалы кеше буласым килә, шуңа күрә бәлкем мине сайлаганнардыр. Ә бу конкурста Казанга кадәр килеп җитү өчен иң авыры нәрсә булды? Нәрсә бирелде сиңа иң авыры? Иң авыры миңа эсседа бөтен уемны бер җиргә туплау авыр булды. Чөнки төрле якка уйлый башлыйсың һәм бер җиргә җыю авыр булды. Нинди темага яздың? Җирлегемнең беренче мөгаллиме. Кем ул сезнең мөгаллим? Кыскача гына сөйләп кит әле. Безнең җирлектә 1939 елда беренче булып Казанның университетын бетереп, минем туган апамның абыйсы кайта. Ул үзенең иптәше белән, авылдашы белән мәктәп ачырга уйлап җибәрәләр. Алар анда комсомолларны җыялар һәм грамотага өйрәтәләр. Теге ликбез чорында була инде бу. Һәм үзләрен мәчет, ничек әйтим, мәктәпләрен ачып җибәрәләр. Менә безнең Бөтенроссия Ак калфак укучы кызлар бәйгесенә ничек сайлап алу туры бара. Ныклап мин сез, сез бит монда катнашып кайткач, райондамы анда, региондамы кызларны җыеп, сез менә шушындый без шушындый мәртәбәле бәйгедә булдык дип аларга аңлатып, киләсе елга әзерләүчеләр сез дә булып торасыз. Сез шуны онытмагыз, ярыймы? Сез җаваплы булып торасыз. Менә Ак калфак апаларыгыз белән бергә шушы бәйгегә киләсе ел өчен сез инде старт алып кайтып китәсез, башкаларга дәвамлы өчен бирү өчен. Иң беренче эш итеп без нигезләмәләр җибәрәбез һәм анда беренче эссе язырга һәм үзегезнең рәхмәт хатлары, грамотларыгызны, сезнең уңышларыгызны без беләбез. Уннан да артык булмаган менә шушы рәхмәт хатларыгызны, грамотларыгызны теркисез һәм эссе язасыз. Ә эссе ел саен үзгәреп тора. Ни өчен үзгәреп тора эссе? Чөнки без менә вазгыять нәрсә буенча илнең бара, шуңа туры китерергә тырышабыз. Һәм үзебезнең тарихка игътибар итәргә тырышабыз. Менә сез уйлап карасагыз, анда беренче мөгаллимәңне, ягъни сезнең җирлектә беренче мөгаллимә кем булган? Бик күбегез бик матур язды. Рәхмәт кенә. Беренче мөгаллимә ул барып тоташа 19 гасыр ахырлары, 20 гасыр башларына беренче мөгаллимәләр булды. Аңламыйча бүгенге көндәге класс җитәкчесен язучылар да булды. Җирлектәге иң беренче мөгаллимә. Менә шул турыда. Һәм аннан соң безнең конгрессыбызның быел 30 еллыгы. Һәм шул ук вакытта конгресс каршында эшләгән Ак калфак оешмасының да 30 еллыгы. Без ике теманы шуңа җибәрдек. Дүртенче тема нинди тема иде? Ислам дине кабул итү. Ислам динен кабул итүгә 1100 ел һәм инде цифрлаштыру елына да без игътибар иттек, анда инде сез үзегез дә булганнары, анда да язучылар булды. Һәм менә шушыларны сез безгә җибәргәннән соң, без бөтенесен карап, туры киләме, үзе фикерләгәнме, кем дә булса ярдәм итсә дә ул фикерләшеп язганнармы, үз фикерләреме, иң беренче шуңа игътибар итәбез. Безнең беренче елларны бик интектек, без нәрсә белән интернеттан күчерәләр дә язып җибәрә. Ә без шундук сизелә ул. Безгә андый әйбер бөтенләй кирәкми. Үз фикерен, үзегезнең фикерне укытучыгыз беләнме, әниегез беләнме, берәү дә ярдәм итмичә генә кала алмый. Бар андый балалар да, беркемнең дә ярдәмен алмаган балалар бар. Журналист булырга әзерләнгән балалардан шундый көчле иншалар килә, эсселәр килә. Без шаккатып укыйбыз аңа, сокланып укыйбыз. Чөнки без аларны һәрберсен кереп, әле без шундый еллар булды, шушы иншаларга, эсселәргә карата Zoom аша тикшердек һәрберегезне. Быел гомуми алдык Zoom аша. Һәм аннан соң без анда җиңүчеләрне, быел безнең анда җиңүчеләр, барсы 72 килде безгә, ә катнашучылар бик күп. Ансы инде җирлектә ничә катнашуны без санамадык әле, аны санаячакбыз без. Аннан бездә 72 эш килде һәм бездән калды 34 кеше. 35. 35-не без үзегез беләсез Zoom аша кереп, һәрберегезгә сораулар биреп, һәрберегезнең телен, үз-үзен тотышын, киемен. Менә сез чыгып утырасыз, әзерләп алып килүчеләр дә Zoom-га чыгып утыралар. Бер нәрсәсез. Башта юк, моннан ачык. Бу бит бәйге бара. Менә шуны һич аңламаучылар бар. Бәйге бара. Аның өченче туры иде. Ә уйламаучылар булды анда да. Без инде шундук минус куябыз инде аны эшләргә. Zoom аша эшләгәндә безнең 10 балл белән 4 кызыбыз җиңүче булды. Калганнарыгыз сез керде 9,5 балл белән һәм 9 балл белән булганнар, бөтенегез дә монда килдегез. Ләкин 10 балл белән җиңү бик кызганыч, безнең килә алмады Тукай районы, чөнки авырый, кызыбыз авырый, Zoom-да ул шул хәтле әйбәт чыгыш ясады. Һәм Оренбург, һәм Башкортстан. Оренбург белән Башкортстан берсенеке 9,5, берсенеке 9 балл иде. Менә безнең 10 балл белән Тукай районы. Ә 10 балл алган 3 кызыбыз безнең монда, Аллага шөкер. Һәм менә без монда сезне чакырабыз. Монда чакыргач, безнең иртәдән алып, менә без сезнең белән жюридагы апаларыбыз да килеп җитте хәзер. Һәм шул ук вакытта монда безнең журналистлар да бу катнашачак. Без һәрбер баланы кабул итәбез. Zoom-да без сез күрдегез, бөтенегезгә ачык калдырдык. Нинди сорауны кайсыгызга биргәнне бөтенегез ишетеп утырды. Ни өчен ишетеп утырырга без бирдек? Берегезне берегез тыңларга. Карагыз, менә сез ниндиләр, берегезне берегез була бит инде яңадан. Менә мин шулай, болай биргән, ләкин Zoom бөтенесе язылып бара. Без ниндидер кемдер безгә менә шушылай икән дип әйтеп әйтә икән, без бөтенесен ачыклый алабыз, барсын да. Һәм шуңа күрә без бер вакытта да менә 4нче ел үткәрәбез, безнең андый әйбер юк. Кемнедер рәнҗетү, кемнедер булмаганны тарткалау, бездә ничек бар бала, шулай булырга тиеш. Безнең бөтен бәйгеләрдә татар кызчыгы, татар малай да шулай бара, бусы да шулай бара. Ләкин кеше үзенең көчен һәм көчсезлеген аңлый белергә тиеш. Әзерләүчеләр дә аңлый белергә тиеш. Күбрәк әзерләүчеләр дә чыга. Юк, менә безнең бала шулай, нишләп алай дигән әйбер сирәк була, ләкин була, үзебезгә хәтле килеп җитмәсә дә үз араларында була. Ләкин без һәрберегез андый фикер була икән, килегез, карагыз, балаларын карагыз, кирәк икән Zoom аша, инде мин андый дәрәҗәгә төшеп җитерсез дип уйламыйм. Һәм һәрбер баланың кимчелеге булган икән, килеп сорарсыз, ни өчен ул урын ала алмаган, ни өчен диплома. Ләкин бу балалар барсы да җиңүчеләр. Болар шул кадәр 7 регионнан сайлап алынган балалар бу. Сез шуны аңлагыз. Монда килгән бөтен балада, мин шуны әйтәм, курыкмагыз, каушамагыз, рәхәт итеп утырыгыз, сез бит җиңүчеләр. Ләкин без Гран-прины, беренче урыннарны сайлап алабыз. Ул безнең өчен кирәк. Чөнки сез бөтенегез бер төсле булып кайтып китәсез икән, ә мин менә инде мин менеп җиткәнмен икән шундый икән. Сездә омтылыш югалачак. Менә шуңа күрә омтылыш тәрбияләү өчен без һәрбер мине үз дәрәҗәсендә бәялибез. Сез әйтәсез яңадан, кая мин тагы катнашсам, Гран-при була алмам микән? Беренче урынны ала алмам микән, менә шунда эшләп карый алмам микән дип, сезнең әле мөмкинлек бар. Сезнең тугызынчы класслар арагызда бар, унынчы класслар, унберенче класслар да бар, көллияттә укучылар да бар, арагызда төрлегез бар. Камилә, әйт әле, менә бу конкурс турында кемнән ишеттең һәм ни өчен син монда катнашырга булдың? Бу конкурсны миңа класс җитәкчем Эльмира Васыловна тәкъдим итте. Мин бу бәйгедә бик теләп катнаштым, чөнки бүгенге көндә дә татар кызларының калфак киюе бик тә актуаль. Һәм мин үзем дә калфак кияргә бик тә яратам. Алайса бу конкурска гына киеп килмәдең, башка чараларда да киясең? Әллә көндә киеп йөрисеңме? Төрле бәйгеләрдә катнашканда күлмәкләремә туры китереп, калфаклар сайларга бик тә яратам. Ә менә бу бәйгедә Казанга кадәр килеп җитү өчен сиңа иң авыры нәрсә булды сайлап алу турларында? Миңа калса иң авыры Zoom аша аралашу, чөнки күзгә күз карашып сөйләшү җайлырактыр. Бу бәйгедә ни өчен катнашырга булдың? Мин бик горурланам татар кызы булуыма. Мин бу бәйгегә килдем яңалыкларны белергә, кызлар белән танышырга һәм мин бик яратам шундый бәйгеләрдә катнашырга. Үзең белән таныштырып та кит әле син. Ничәнче сыйныфта укыйсың? Гомумән, нәрсә белән шөгыльләнәсең? Нинди яраткан шөгыльләрең бар синең? Мин унынчы сыйныфта укыйм, кечкенә генә Кикон авылында. Бишекче булып тырышам, бишлекләргә тырышам укырга, төрле бәйгеләрдә, конкурсларда, олимпиадаларда катнашамын. Мин бик яратам җырларга, кечкенә генә беренче класстан әлеп җырлыйм. Әбием белән балалар бакчасыннан килгәндә мине музыка апасы күрде, мин җырладым һәм ул мине беренче класстан әлеп алды җырларга. Мин әлдә бию ансамблендә, Тургайлар ансамблебез бар, анда да катнаштым. Бәйгеләрдә дә катнаштык, гран-при алып киләбез. Менә сезнең авылыгызда нинди милли бәйрәмнәребез, нинди милли чаралар уздырыла? Авылыбызда мин үзем Мачаль авылыннан, Киконга гына укыйм. Бездә авылыбызда бик яраталар Сабантуй бәйрәме, аны елда үткәрәләр. Бик матур үткәрәләр аны. Син катнашасыңмы соң? Әйе, мин катнашам, җырлыйм, концертларда да җырлыйм. Казанга кадәр килеп җитү өчен иң авыры нәрсә булды? Иң авыры ул минем шәҗәремне төзү. Мин әти ягыннан әби-бабай белән аралашмыйм, шуңа күрә миңа бик авыр иде аны төзергә. Төзеп чыга алдыңмы соң? Төзеп чыктым. Кем ярдәм итте? Ничек җиңеп чыктың бу нәрсәне? Әни ягыннан Дәни булышты, әти ягыннан әтинең апасы. Синеңчә, менә бу конкурста катнашкач, син бит инде башкаларга үрнәк булырга тиеш. Синеңчә, татар кызы ул нинди булырга тиеш? Бүген нинди сыйфатларга ия булырга тиеш? Татар кызы ул тыйнак, ачык, бик йомшак булырга тиеш. Әйт әле, менә син безнең нинди йолаларыбызны беләсең? Йолаларыбыз никах, туй, бәбәй чәе, Корбан бәйрәм, Нәүрүз. Ә иң яраткан милли бәйрәмең нинди? Корбан бәйрәм. Ни өчен? Без Корбан бәйрәмдә бөтен туганнарыбыз белән җыелабыз, милли ризыклар ашыйбыз. Ә нинди милли ризыкларны үзең әзерли беләсең? Бу бәйгедә катнашкач, мин чәк-чәк пешерергә өйрәндем. Өчпочмаклар, гөбәдия пешерә беләм.